Илгиз белән Салават килеп кергәч, урра да, улла да онытылып, кызлар бер мәле ятсынып тордылар. Озаккы очрашуларына да бит 5 бултыр аларның. Ярты сәгатьтә узмады, алар инде бер дә аерылмаган, бер гаиләдә яшәгән кешеләр булып беттеләр. Балаларны йокларга салгач, Илгиз белән Зилә иртәгә эшлисе эшләрен барладылар. Иң беренче Рифат һәм Наташа белән очрашырга булдылар. Салават озак йоклап китә алмый азапланып ятты. Югыйсә, 4 сәгатькә сузылган юл арытырга тиеш иде бит инде аны. Әтисе белән Зилә апасының зал ягыннан сөйләшкәннәре өзүк-өзүк кенә ишетелеп китә. Рифат, Наташа, анализ дигән сүзләр еш кабатлана. Салаватның да исемен ычкындыргалыйлар. Шулай ята торгач, ул йокыга киткәнен сизми дә калды. Төшенә әнисе керде. Ул исән имеш, тик әллә кайда, еракта үзе. Салават әтисе белән йорт алтындагы эскәмиядә утырып торалар. Улым, ди әнисе, әтиеңне эзләп тап. Салават әнисенә: Әни, күрмисеңмени, мин бит әтием янында. Аннан Салават эскәмиядән сикереп тора да әнисенә таба йөгерә башлый. Әни, әни! Дип өзгәләнеп кычкыра, тик әнисе ишетмәй. Ерагайганнан ерагая бара. Уянып киткәндә янында Зилә апасы басып тора иде. Еламаска тырышса да булдыра алмады. Төш белән өн икесе бергә буталып, йөзе белән мендергә капланды. Әнием, әнием, дип үрсәләнде. Үзен тынычландырырга тырышкан Зиләнең кулларын этәреп җибәрде. Салаватны йокы бүлмәсендә калдырып, Зилә залга үтте. Зилә, син әзерме? Әзерлеккә әзер дә ул. Менә ни, Салават. Ни булган Салаватка? Төшенә әнисе кергән бугай, саташып уянды. Мине якын китерме янына. Бәлки син тынычландыра алырсың. Илгиз йокы бүлмәсенең ишеген ачканда Салават торып киенә башлаган иде. Хәерле иртә, спортсмен, диде Илгиз Салаватның кызарып торган күзләрен күрмәмешкә салышып. Хәерле. Иртәрәк түгелме әле, каникулның соңгы көннәрендә йокыны туйдырып каласың килмиме әллә бердә? Диде тавышына шаянлык кертергә тырышып Илгиз. Әти, минем үзебезгә кайтасым килә. Сүзнең көтелмәгән якка борылуы Илгизне бераз сугайтты. Улым, мин сине аңлыйм. Башта читенрәк булыр, озакламый өйрәнерсең. Без сине барыбыз да яратабыз. Һәм гомумән син үзеңне үз өеңдә кебек итеп хис ит. Әниең белән яшәгән фатирга телисең икән, хәзер үк барып киләбез. Тик анда бер үзеңә яшәү читен булыр. Аннан син бит балык түгел, шуңа күрә синең өчен мин җавап бирәм. Салават эндәшмәде. Эндәшмәвен ризалык билгесе итеп кабул иткән Илгиз. Ярый, әйдә, күп сүз китапка яхшы, киттек, дип Салаватны яртып чыгып та китте. Зилә иртән иртүк эшләрнең алар планлаштырганча барып чыкмаганына эче пошып, кир юарга тотынды. Салават фатирга килеп кергәч, әнисе килеп чыкмасмы дигәндәй, бөтен бүлмәләрне тиз генә әйләнеп чыкты. Залдагы форточканы ачарга үрелгән Илгизгә: Әти, кирәкме? Ачма, өйдә әни исе бар, шулай гына калсын, дип кире туктатты. Илгиз Салаватның үз яшенә карата иртәрәк әйтелгән бу сүзләренә уйланып, аш-су бүлмәсенә чыгып, радионы кабызып җибәрде. Әрнетә йөрәкне югалту газабы. Әйтерсең лә бу гомернең азагы. Шу, әнисенең җыры түгелме соң?
Соңгы вакытларда шушы җыр яңгырый башласа, радионың тавышын ачып куя да, бөтен эшен ташлап, тыңларга утыра иде. Әниеңнең яраткан җыры. Салават Илгизгә карап куйды. Син аны кайдан беләсең? Беләм, улым, мин барысын да беләм. Белмисең шул, менә минем двойнигым барын белмисең. Вәт, Денисны әйтәсеңме? Салават колакларым дөрес ишетәме дигән кебек, син аны кайдан беләсең? Юк, син аны белергә тиеш түгел идең әле. Мин бит аның турында сиңа сөйләп өлгермәгән идем әле, дип әтисенә аптыраулы карашын юнәлтте. Мин шуның өчен дә әти кеше бит. Әти булгач, син дә шулай барысын да белеп торырсың, дип Илгиз Салаватны күкрәгенә кысты. Әтием, алай булгач, әйдә без аны Данис исемле туганы белән кунакка чакырыйк. Миндә аларның адреслары да, телефоннары да бар, дип сумкасыннан блокнот тартып чыгарды. Радиодан җыр агылды да агылды. Зиннәттә яман шир таптылар. Сөлек кебек ир-ат ярты ел эчендә чыра кебек янып бетте. Врач апасы да бу яман ширгә каршы торырдай түгел иде. Соңгы айда янына бер кеше дә кертмәделәр. Нәк бетеренде. Чыкмаган җаны гына калган. Тик җан да чыгарга ашыкмады. Сишәмбе көнне Илгизгә сеңлесе Зөлфия шылтыратты. Абый, Зиннәт сине күрергә тели. Илгиз шәһәрдән 30 километрлап китеп өлгергән булса да, кире борылды. Зиннәт бер ноктага караган килеш селкенми дә ята. Бүлмәдә аларның икесен генә калдыруларын сорады. Күзләрен төбәгән ноктасыннан алмый гына: "Жизней, бүлдерми генә тыңла, яме?" диде. Зиннәтнең кабер салкынлыгы кебек кулларын учына алгач, ул сүзен дәвам итте. Медсестраны, балаларны алыштырырга мин котырттым. Апаның үчен аласым килде. Тик апаны рәнҗетмә, аның бер гаебе дә юк. Сәриянең ул эшләгән роддомда бала табачагын миңа ычкындыргач, алдан шәфкать туташы белән танышып, сөйләшеп куйдым. Нинди шайтан котырткандыр, үзем дә аңламый калдым. Тик мин хатамны бик соң аңладым. Бик соң. Илгиз үзе дә сизмәстән Зиннәтнең кулларын ычкындырды. Зөлфияны яратып өйләндем. Гынахым юк. Гомер буе әрнеп яшәвем ширемне дә китереп чыгаргандыр. Жизней, кичер, бәхиллегеңне бир. Җафаланып, җир өстендә яшисем килмей. Бик авыр. Бәхил бул, Зиннәт, дигән сүзләрне ишеткән җан шул мизгелдә үк күккә очты. Җаннан кыйылып калган шайтан чираттагы әшәкелеген эзләп, ракета тизлеге белән ачык тәрәзәдән атылды.